Казан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татарстан Республикасы Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән берлектә 2020-2021 уку елыннан филология, татар теле һәм әдәбияты, журналистика профиле буенча белгечләр әзерли. Әлеге юнәлеш буенча белгечләр әзерләүнең бүгенге торышы һәм алда торган бурычлар турында сөйләшү өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов җитәкчелегендә киңәшмә оештырылды. Шунысы үзенчәлекле, мондый программаның бүгенге көндә Россиядә әле тиңе юк. Студентларны тулысынча республика заказы буенча кабул итәләр. Әлбәттә шарты бар. Укуны тәмамлаганнан соң алар 5 ел дәвамында республиканың һәм Россиянең башка төбәкләрендә мәгариф системасында эшләргә тиеш. Институтта федераль бюджеттан шактый гына күләмдә белгечләр әзерләнә. Инде 2нче ел рәттән филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татмедиа агентлыгы белән берлектә татар матбугатында, татар басмаларында эшләү өчен журналистлар әзерли. Уку планында бергә эшлиләр. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында без йөзләгән белгеч әзерлибез. Һәм шулар арасында әлбәттә иң үзенчәлекле төп урынны алып тора ул милли кадрлар. Инде 2017 елдан башлап республика заказы буенча без билингваль һәм полилингваль мәктәпләр өчен укытучылар әзерли башладык. Әлеге программаларда 50-гә якын бала белем ала. Шунысы безне куандыра. Менә бу программаларга кабул ителгән студентларның инде шактые республикабызның төрле редакцияларында эшли башлады. Һәм әлеге программада төп фәннәрне уку-укыту өчен Татмедиа хезмәткәрләре һәм аның җитәкчелеге алып бара. Biz уку планын бик үзенчәлекле итеп эшләдек. Атнаның бер көнендә балалар радиода, телевидениедә, я булмаса редакцияләрдә уздыралар. Һәм инде алар миңа калса менә укыту барышында шактый гына компетенциялар туплаячак. Балаларга бик ошый әлеге юнәлештә уку комиссия әгъзаларына күрсәттек. Үзебезнең студентларыбызның, яшьләребезнең проектларын. Төрле юнәлештәге проектлар, менә бүгенге көндә халык контроле дигән проект кысаларында илмә такталарда булган ялгышларны, хаталарны эзләү бара. Бу проектта студентлар башка юл белән киткән. Электрон карта булдырып, аерым урамнарны алып, илмә такталарны анализлыйлар, лингвистик яктан өйрәнәләр һәм ялгышларына да игътибар итәләр. Киләчәктә шундый виртуаль база булыр дип көтелә. Шулай ук ашыгыч лингвистик ярдәм дип исемләнгән проект эшләп килә. Кемгә дә булса, кыска гына текстны рус, инглиз теленнән татар теленә тиз арада тәрҗемә итәргә кирәк булса, шушы проекттагы студентларга мөрәҗәгать итә алалар. Шулай ук Федераль институтының Татарстан китап нәшрияты белән берлектә уртак лабораториясе эшләп килә. Биредә укучы студентлар тарафыннан әзерләнеп, 30дан артык китап бастырылган. Киләчәктә үзебезгә лаеклы алмаш үсеп килә ди Татарстан китап нәшрияты җитәкчесе Илдар Сәгъдәтшин. Биредә булган китаплар ул бездә Татарстан китап нәшриятында чыккан иң матур китаплар дип саныйм. Чөнки алар барысы студентлар тарафыннан бизәлгән. Студентларда яңаша фикерләү, заманча ниндидер яңа технологияларны белү һәм үз яшьтәшләренең теләкләрен белү аеруча күренеп тора. Һәм безнең китапларыбызда да менә бу эшнең чагылышы студентлар тарафыннан бизәлде әле бу китап дигәч, хәтта инде танылган рәссамнар да шакката. Утырышта татар матбугаты өчен белгечләр әзерләү турында сөйләшү алып барылды. Бу программаларда белем алучы студентларның әзерлеге, аларның теләге, мөмкинлекләре турында сөйләштеләр. Кызыксынулары бик зур. Әлеге һөнәрне тиешле дәрәҗәдә үзләштерерләр һәм республиканың шушы бик мөһим өлкәсендә үз өлешен кертүләрендә шигебез юк ди укытучылары. Алия Галиуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.